Маяк кооперативында югары күрсәткечләргә ирешү өчен малларның баш санын киметмәү, көтү әйләнешенә таналар кертү юнәлешендә эшчәнлек алып барыла. Хуҗалык нәсел маллары үрчетүче статусын алып, таналар үстерү, аларны реализацияләү белән актив шөгыльләнә. Бүгенге көндә Дөмей фермасында барлыгы 793 баш мөгезле эре терлек, шул исәптән 335 баш савым сыеры бар. Әйтергә кирәк, биредә тармакны алга җибәрүдә мөһим рольне малларны ясалма орлыкландыру уйный. Аны Рита Яхина башкара. 2011 елда эшкә кердем. Баштагы елларны савымчы булып эшләдем. 2018 елдан башлап осеменение буенча эшләйм инде. Менә алай бүтән ниябез Аллага шөкер, бүтән җирчестә Аллага шөкер. Беспривязойга әйләнеп биттек инде. Савымга килгәндә инде былтыр без саудык 2393 несипне süt satılsa, bu yıl satılgan 3075. Bu plus 682'ye былтырга караганда күбрәк инде. Bu yılgısı yılına 100 baş sıyır kaçırıldı. Былтыргы yılına %92 baş tana biz aulap kirdi. Bu yılgısı yılda tağı %90 baş biz aulap kireşek Allah bir sayıl azağına xatlıydı. Şundan kündəlik 5 sitlerga artıq sağlayındı bizden neler kündə tona biz aulap kirip turgaç. Şundan bir sıyırga 14 kiloda 800 kilo süt sağıp balına. Şundan soң mallarga indi zerna-фуражын, сенажын берелер. Аларга üstep примиксы бар, пайдайкысы бар. Шуларны üstep беребез витаминнарын. Малларга бүтән нидә условиеда бар. Суларын, сенажлары һәр вакыт алдында итеп торалар спортниклар. Шундан ул %97 тоннаны безнең Эльза үрәтә инде. Сүлтедән килеп бирәләр, сүлтедән тоже менә 4 даярка килеп бирә. Колхоз алдыңгылыкка бара инде. Бүтән рәхмәтебез председатель Мухтаров Яминович Шайдуллиновичка инде. Әлбәттә, алдыңгылыкның сире машина белән сыер савы операторлары Рүзилә Тимершаихованың, Эльмира Кашапованың, Эльза Хабированың, Фәридә Насыйпованың, Ләйсән Мөхетдинованың, Ләйсән Габдрахманованың тырыш хезмәтеннән тора. Терлекләрнең продуктлыгын арттыруда терлекчеләрнең йөкләтелгән эшләренә җаваплы каравы зур роль уйный. Бузау караучылар Гөлчәчәк Ахунова, Финахия Рафикова эшләренә тугры булулары белән һәркемгә үрнәк булып тора. Терлекчеләр Земфира Баянова, Наил Бектимеров хезмәте дә мактауга лаек. Сөт үткәргечләрнең киле эшләвен тәкъмин итүче, барлык сау аппаратларының төзеклеге өчен җавап бирүче оператор Ринат Бәдретдинов та үрнәкләр рәтендә. Учетчы лаборант Гүзәл Мусина исәп эшен төгәл алып бара. Тегермәнче Рәүл Баянов та үз бурычларын җаваплы үти. Хуҗалыкның ферма мөдире Мөхәммәд Сабировның ныклы контроле, җаваплыгы нәтиҗәсендә биредә эш киле һәм дөрес юнәлештә бара. Гомумән, Маяк кооперативында кышлату уңышлы дәвам итә. Һәр эшне тиешле дәрәҗәдә оештырып, һәр тармакта табыш алу юллары эзләү максатында көч салына. Ринат Хатимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе, Илфира Нигъматуллина, Маяк редакциясе.